Хөрмәтле тамашачылар, акыл мөһим бер гыйлем чыганагы, хикмәт әһәмиятле бер гыйрфан чишмәседер. Акылы булып та хикмәттән мәхрүм кеше күп нәрсәне белеп аңласа да, ул белгәннәре белән әллә ни ерак китә алмас. Хикмәт бер нәрсәнең чын мәгънәсен аңлаудыр. Акыллы кешеләрнең барысы да хикмәткә ия дигән сүз түгел. Хөрмәтле тамашачылар, галәмгә бары тән күзе белән караучылар аны фәкать күзләре иңләгән кадәр аңларга мөмкиннәр. Галәмне хикмәт күзе белән актарган кешеләр генә, бал корты чәчәкләрдән нектар җыйган төсле, бөтен нәрсәдән шикәр, ширбәткә тиң мәгънә җыярга мөмкиннәр. Галәмгә шушы күзлектән караганда, шикәр-ширбәт җыярлык вакыйганы тәкъдим итәбез. Савыгачак минем балакаем. Табиб абыйсы аны йоклатачак. Күзен ачкач савыккан булачак. Әйе бит, кызыкаем. Баланың әйберләрен үзең белән алдыңмы, Зәйнәп? Операциядән соң хастаханәдә берничә көн яткырырлар әле. Борһан, мин бик куркам. Шушы яшендә инде пычак астына ятачак. Башыңа начар уйлар кертмә. Иншаллаһ, савыгыр балабыз. Чыдар ие бит, Борһан. Ярар, тынычлан. Ярар, кызым, ярар. Tamam kızım. Син монда көтеп тор. Мин документларны күрсәтеп киләм. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Кызымның йөрәгенә операция булачак бүген. Әйе, бүген. Ләкин табиб әфәнде юк. Аңламадым. Ничек инде юк? Табиб әфәнде юк. Өенә шалтыратабыз, телефоннан алынмый. Элемтәгә керә алмыйбыз. Ул операция көнен бүгенгә билгеләгән иде. Өзлексез эзлибез, ләкин кесә телефоны да сүндерелгән. Ә без нишлик хәзер? Балага кичекмәстән операция ясалырга тиеш. Мин нәрсә эшли алам, әфәнде? Операцияне мин ясамыйм бит. Табиб әфәндене көтегез, башка чарагыз юк. Ярар. Ярар, кызым. Нәрсә булды? Шулай озак ни сөйләштегез, Борһан? Табиб монда юк икән. Ничек инде юк? Бүген ясалырга тиеш дигән иде бит. Көтегез диләр. Табибны тапкач әйтәчәкләр. Әстәгъфирулла. Нәрсә соң бу, Борһан? Үзләре әйтте, хәзер көтәргә кушалар. Карале, син бу балага көтәр хәле бармы соң? Белмим инде, Зәйнәп. Минем дә кул аягым бәйләнде. Ул бу булмагандыр, иншаллаһ. Әкрен. Yavaş, yavaş. Tamam. Sarsın. Tamam, devam et. Kapıya. Peki, tamam. Yavaş. Yavaş, yavaş. Tamam. Sarsın. Табибтан хәбәр юкмы? Юк шул. Өенә дә чыга алмыйбыз. Кызыбызның хәле авырая бит, Борһан. Кара йөзе ничек кызарды. Таба алмыйлар табибны, җаным. Кызым, җаным, савыгачаксың, балам. Борһан, кара, кызым кочагымда җан бирә. Зинһар берәр нәрсә эшлә, тап шул табибны. Йөзенә дә карарга куркам баламның. Ходаем, нишләргә икән? Раббым, син безгә берәр юл күрсәт. Балабызның авыртуларын бетер. Кайгыбызга берәр дәва күрсәт, Раббым. Гафу итегез, абый. Син монда юкка көтәсең, балам. Нәрсә? Нишлим соң? Туп-туры җиденче хастаханәгә бар. Балаңа операцияне шунда ясат. Ярар, кызым. Зәйнәп, тегендәге идән юучы, монда юкка көтмәгез. Баланы җиденче хастаханәгә алып барыгыз, диде. Ләкин Нурҗанны туганнан бирле монда каратабыз, Борһан. Белмим инде, Зәйнәп. Болай кул-аяк бәйләнгән килеш көткәнче баруыбыз хәерлерәктер. Шулай да бит, көнен билгеләр өчен дә бер атна алдан мөрәҗәгать итәргә кирәк. Хәзер кинәт кенә. Аннары нигә ул хастаханәне әйтте икән? Борһан, әллә безнең табиб хакында берәр нәрсә беләме ул, ә? Гафу итегез. Кичерегез. Мин теге идән юучы белән бутаганмын. Нинди теге? Миннән башка идән юучы юк бит монда. Мин ни гафу итегез. Борһан. Ни булды, нәрсә ди? Ул кеше түгел иде. Кайтып киткән ахры. Нурҗан, елама, кызым. Елама, бәбкәм. Менә болай тот бераз. Уф, хәле бөтенләй начарая башлады, Борһан. Зинһар белән нәрсә эшлик. Әйдә, Зәйнәп. Теге хастаханәгә барыйк. Башка чарабыз юк. Бәхетебезне анда сынап карыйк. Ярар. Балага ашыгыч операция ясарга кирәк. Бәхетегез бар икән, чираттагы операция кичектерелде. Кызыгызны аның урынына алам. Аллаһ разый булсын. Рәхмәтләр яусын сезгә. Күрдеңме, Зәйнәп? Ярый әле килгәнбез монда. Исән калачак кызыбыз. Шөкерләр булсын, Раббым. Гафу итегез. Табиб әфәнде, сез сораган кан группасы хастаханәдә юк. Кан банкында да юк диләр. Нишлибез хәзер? Менә шуннан курыккан идем дә мин. Бер-бер хәл булдымы әллә? Кызыгызга операциядә кан күп кирәк булачак. Ә кан группасы беренче, резусы да тискәре. Ягъни? Ягъни сирәк табыла торган кан группасы. Авыр очрак. Тиз арада эзли башларга кирәк. Операцияне артык кичектерергә ярамый. Алайса нишлибез? Каян табабыз, ничек эзлибез? Төрле җирләрдән игълан иттерегез. Танышларыгызга әйтегез, әгәр табылса, тизрәк килеп кан бирсеннәр. Бер генә кеше биргән кан җитми. Өч донор кирәк булачак. Күпме кеше тапсагыз, шул хәтле яхшырак. Без дә кан банкы белән даими элемтәдә булырбыз. Мин тиз генә танышларга шалтыратыйм. Бәхетсез кызым минем. Гел киресе чыгып тора. Раббым сине бездән аермасын. Сәлим абый, хәерле кичләр. Сорамагыз да. Кызыбызның операциясе өчен донор кирәк иде безгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Беренче группа тискәре резуслы кан кирәк. Ә? Бәлки таныш белешләрдән табылмасмы? Сорасаң бик рәхмәтле булырмын. Рәхмәт абый. Аллаһның рәхмәте яусын. Ни булды, нәрсә әйтә? Юк. Сорашып караячак. Мин чыгам, Зәйнәп. Кая барасың? Белмим, Зәйнәп. Хастаханәләрдән, полиция участогыннан сорармын. Үземнең заводка барырмын. Бәлки, хезмәттәшләр арасыннан табылыр. Болай тик утыра алмыйм. Ишек саен йөрүдән гайре чара калмады. Ярар. Син бала янында тор. Ярар, ярар. Ә, Борһан, мине монда хәбәрсез калдырма, яме? Ярар. Ярар. Hadi. Нурҗан. Нурҗан балам. Табиб! Шәфкать туташы, килегез! Нурҗан, түз балам. Тиз булыгыз. Кызым үлә, тиз булыгыз. Тынычланыгыз, ханым, зинһар моннан чыгыгыз. Зинһар тынычланыгыз. Без кирәген эшләрбез. Шәфкать туташы, тиз генә кислород бирегез. Әфәндем. Бирегез. Раббым, балабыз үлмәсен, үлмәсен. Зинһар ярдәм ит. Кызым ничек? Әйбәтме, табиб әфәнде? Кайгырмагыз, барысы да әйбәт. Тиешле ярдәм күрсәтелде. Аллага шөкер. Әмма операция сузылган саен куркыныч ихтималы арта. Тиз арада донор табырга кирәк. Әйдә, Борһан, әйдә. Әйдә, зинһар. Борһан, кызыңа операция өчен көн билгеләгәннәр иде түгелме соң? Әллә берәр көтелмәгән хәл булдымы? Операция кичекмәстән ясалырга тиеш. Донор таба алмыйбыз. Менә сиңа мә. Кан банкыннан сораштыгызмы? Төне буе бармаган хастаханә, шакымаган ишек калмады, абый. Ләкин беренче группа тискәре резуслысы табылмый, аптырап беттек. Кызганыч, минеке икенче группа. Нишләргә дә белмим хәзер. Эшче иптәшләрнең каны туры килүче табылмасмы дип өметләнеп килгән идем, абый. Бик дөрес эшләгәнсең. Эшчеләрнең папкаларында кан группалары язылган. Әйдә офиска барып карыйк. Ярар, абый. Юк. Тукта, борчылма. Мин сәүдә нокталарыннан сорыйм. Иншалла табылыр. Табылса, сиңа тиз генә хәбәр итермен. Алла балакайга шифа бирсен. Рәхмәт, абый. Рәхмәт. Түз, кызым. Түз, нурлы йөзем. Әтиең донор табу белән операциягә керәсең. Куртулачаксың, балам. Ханым, әйдәгез чыгып, саф һава сулап керегез. Файдасы булыр, әйдәгез. Ханым, янчыгыгыз төште. Яра, яра, мин җыярмын, мин җыярмын дим. Сезнең кан группагыз беренче. Резусы да тискәре. Әйе, шуннан. Ни, ханым, бер минут. Кызыма операция ясалырга тиеш. Ләкин көннәр буе кан таба алмыйбыз. Аллаһ ризалыгы өчен сез бирсәгезче. Юк, кирәкми. Андый нәрсә белән мәшәкатьләнмим Ни мин. туктагыз? Уйламыйча кире какмагыз, зинһар. Ышаныгыз, бик зур савабы булыр сезгә. Кирәкми дим. Аңлыйсыңмы син? Карагыз. Шундый чарасыз хәлдә без бөтен кешегә бардык, бар җирдә булдык. Юк инде, юк, юк. Аллаһ хакына ярдәм итегез безгә. Җибәр әле кулымны. Бирмим дим. Ни кушсаң үтәрмен. Зинһар өчен корбаның булыйм, ярдәм ит безгә, үтенеп сорыйм. Кирәк икән тезләнеп ялварам, зинһар өчен. Ычкындыңмы син, хатын? Нишлисең? Тор дим. Сине дә берәр ана тапкандыр бит, йөрәгем яна дим. Көннәр буе өзгәләнәм, зинһар өчен. Эй, бар кит әле, җүләр хатын. Китмә. Китмә. Ярдәм ит. Торыгыз әйдә. Тынычланыгыз. Булды җитте. Алла ярдәм бирсен. Вәгаләйкүм әссәлам. Берәрегезнең каны беренче группа түгелме? Юк шул, минеке дә туры килми. Ходай ярдәм. Ходай ярдәм бирсен. Geçmiş olsun. Алла шифа бирсен. Кызганыч, каны туры килгән бер генә иптәшебез дә юк. Рәхмәт. Юк, бер кайда юк. Бөтен җиргә хәбәр тараттым. Ник бер кеше килсен? Кешеләр шул хәтле ваемсыз микәнни, ә? Күз алдында эреп бетә балабыз. Борһан. Берәр чарасы булырга тиеш. Дога кылудан башка чарабыз юк. Ханым, булыша алмассызмы? Тыңлыйм. Өченче группа тискәре кан каян таба алабыз? Чарасыз калдым, ярдәм итегез. Ярар, хәзер башка хастаханәләргә хәбәр итәм. Күп кан югалткан, ашыгыч донор кирәк. Сорашыгыз кешеләрдән өченче группа. Тискәре резус өченче группа. Ярар, сорашып киләбез хәзер. Раббым, баламны алма миннән. Иншаллаһ табырбыз. Амин, берүк. Өченче группа тискәре резус. Минем группам. Нәрсә? Теге кеше ашыгыч донор эзли икән, минем группам бит. Барып тиз генә бирим. Тапкансың вакыт. Безнең балабыз да җан тартышып ята. Кулган килгәнен эшләдек, Зәйнәп. Инде Аллаһка тапшырдык. Ни? Ә син эштә вакытта берәр нәрсә булса? Донор килеп сине таба алмаса? Зәйнәп, авырлык килгән кешегә ярдәм итмәүчене Аллаһ та яратмас. Минем андый хәлгә төшәсем килми. Без кешелек бурычыбызны үтәп, Нурҗаныбызны Аллаһның тәкъдиренә тапшырабыз. Шифаны да, дәваны да бирүче ул. Тагын каян сорарга мөмкин? Минем тискәре резуслы, өченче группа. Кая барырга кирәк? Әйдәгез. Шулаймы? Аллаһ синнән разый булсын, кардәшем. Рәхмәт яусын. Менә моннан, әйдә. Şuradan. Ошыгызны яза аласыз. Сәламәт булыгыз. Рәхмәт. Файдасы булсын. Рәхмәт яусын. Рәхмәт. Сезнең аркада балам котылды. Алла разый булсын сездән. Ходай нинди теләгегез булса бирсен. Хәзер бер генә теләгебез бар. Ул да булса кызыбызның котылуы. Котылыр иншалла. Ә нәрсә булды? Йөрәгенә операция ясалырга тиеш. Тискәре резуслы беренче группа кан кирәк. Табылмый. Беренче группа тискәреме? Бу бит минем группам. Безгә яхшылык кыла аласызмы? Бирәсезме каныгызны? Син баламны үлемнән коткардың. Җанымны да бирермен. Безгә җитми бит, Борһан, безгә өч донор кирәк. Шулай да бер донор табылды бит. Доктор Сәлим әфәндене 10 палатага чакыр. Баланың хәле авырайды. Хәзер чакырам. Ни булды кызыма? Хәле авырайды. Тиз генә операциягә алабыз. Бик тиз 10 палатага. Борһан! Табиб Сәлим әфәнде. Мин канымны бирдем, тагын донор эзләргә киттем, борчылмагыз. Яра, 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 балакаем, яра, тынычлан булды, яра, җылама. Табиб әфәнде, нәрсә булды? Инде вакыт калмады, шундук операциягә кертәбез. Кан таба алдыгызмы әле? Бер генә донор таптык. Сез тиз генә операция залына алып барыгыз. Дога кылыгыз, кан табылсын, югыйсә Балам әле бик кечкенә. Моңа түзә алмам, Борһан. Моңа берәр хәл булса, мин түзә алмам. Тампон. Кайчы. Тампонның яңасын бир. Пульсы төшә. Канын күп югалта. Донор һаман табылмадымы? Юк, хуҗам. Барып кара әле, кызым, берәр чара күрсеннәр. Ярар, әфәндем. Мин барам, хуҗам. Ә, сез монда икән. Ни булды? Кызым ничек? Бик тиз кан кирәк. Табыгыз берәр җирдән. Баланың хәле бик авыр. Борһан. Борһан, берәр нәрсә эшлә. Балабыз үлә, Борһан. Ходаем, нишлим соң мин хәзер? Тиз булыгыз, берәр нәрсә эшләгез. Нишләргә? Борһан, Борһан. Нишлим мин хәзер? Кулдан бер нәрсә дә килми. Раббым, коткар баламны. Кардәш, кардәш өлгердекме? Болар безнең туганнар. Кан группалары туры килә. Әйдәгез, тизрәк бирик. Чынмы бу? Әйдәгез, әйдәгез, тизрәк. Яра, яра, иншаллаһ. Соң түгел. Чын, әлбәттә, ничә сәгать безнең баланы саклап тордылар. Менә бит синең бәхеткә торганнар икән. Зәйнәп, ишетәсеңме, кан табылды. Балабыз котылачак, Зәйнәп. Раббым, мең шөкер сиңа. Аллаһ синнән разый булсын. Синнән дә. Операция бик уңышлы үтте. Тагын берничә көн монда калырга тиеш. Аллаһ разый булсын, әфәндем. Теге кан мәсьәләсе ничек чишелде, аңламый калдым. Могҗизага тиң бу. Баланы югалттык дигәндә генә донор табылды. Без дә ышана алмадык бит, табиб әфәнде. Ни гомер табылмый торып, нәкъ шул вакытта килеп чыгуы. Шулай. Ярар, башка кабатланмас, иншалла. Сау булыгыз. Шундый курыктым, белсәң иде, Борһан. Ике көн эчендә ун яшькә картайдым. Бөтенесе очраклы рәвештә кинәт хәл ителде. Борһан. Очраклымы? Бер дә очраклы дип уйламыйм. Бу башка нәрсә. Ничек инде? Шушы хастаханәгә килүебез, минем теге канны бирүем. Зәйнәп, боларның берсе дә очраклы түгел. Шушы баланы коткаручы, үзенә балабызны тапшырган Аллаһ Тәгаләдер. Гафу итегез, абый. Син монда юкка көтәсең, балам. Нәрсә? Нишлим соң? Туп-туры җиденче хастаханәгә бар. Баланы операцияне шунда ясат. Кулдан килгәнен эшләдек, Зәйнәп. Инде Аллаһка тапшырдык. Ни? Ә син эштә вакытта берәр нәрсә булса? Донор килеп сине таба алмаса? Зәйнәп, авырлык килгән кешегә ярдәм итмәүчене Аллаһ та яратмас. Минем андый хәлгә төшәсем килми. Без кешелек бурычыбызны үтәп, Нурҗаныбызны Аллаһның тәкъдиренә тапшырабыз. Шифаны да, дәваны да бирүче ул. Барысы да хәерлегә сәбәпче булды, Зәйнәп. Бу хастаханәгә килүебез, канны бирүем. Шул кан аркасында балабыз хәзер исән. Барысы да Аллаһтан. Ул теләмәсә болай булмас иде. Аңа шөкерләр булсын. Хөрмәтле тамашачылар, тән күзе вакыйгаларның тышкы ягын, хикмәт күзе исә файдасы, максаты, эчке мәгънәсе кебек якларын күреп төшенер. Кешене хайваннан аеручы як аның аңы, хикмәтле карашы, илһамлыгыдыр. Әлеге сыйфатлардан мәхрүм булучылар кыяфәтләренә генә карап, чын кешелек дәрәҗәсенә ирешә алмаслар.